Хайырлы күн, кадірлі жамағат, менің исемім Илдар Шафиков. Бүгін біз сіздің білен идентичность деген түшірше білен танышабыз. Хам енді оның тарихы, оның әзгіне тігі әдәбияты, демек енді оның тұрында кім езған, қам нәрсе деп езған, біздің тарихқа шағылышы білен. Екінші дәріс шушы түшіншенің біздің тарихта тұрдан тұры шағылышы, демек енді шығанақлар білен үйрене башлайбыз. Екінші дәрісте деген, үшінші де, төртінші, бешінші дәрістерде біз енді сөйлесеміз сіздің білен біздің 19-шы ғасыр ақыры, 20-ші ғасыр демек совет чоры ғалимдері білен. Хам енді біздің шушы міне бізге қараған өз білгілерін демек идентичностьның формалашуы, хам бізде өзімізде шағылуы. Идентичность деген түшінше, ол инглишше identity деген әйбір. Татарша енді көбірек өз білгілерін деп айтамыз. Әліге әмірлерде, ләкин біздің тілде бұл түшінше яңа болғанға көре, бұл да өзгере тұрар. Чөнки бик вариатив әйбір, дұрысын айтканда. Нәрсесі ол идентичность. Идентичность ол кішіге қарата демек еді персонаға, яғни индивидқа қараған нендейдір өзеншіліктер. Бұл өзеншіліктер бұла түрлі. Демек енді сифатлар деп дейтін. Бұла емінде, ләкин бұл биологик яқтан сифатлар түгіл, әйінді біздің психик, яғни енді нешіктір көңілден келген сифатлар. Олар енді түрліше бұла, дұрысын еткенде, оны қазір нендейдір список ясып ашасаң, аңды списокны білеуса болмыш. Чөнки біздің қазіргі постсекуляр, постмодерник дүниябыз үшін, қазіргі вақыт үшін мындай концептлар, хам енді критериялар алар бик көп. Ғұммен фәнде идентичность деген әйбірні екі түрге бөлелер. Ол коллективный идентичность деген жемғайты идентичность, хам личный идентичность, шахси идентичность. Шахси идентичностьқа қарағанда енді бұл түп тұрдан сіздің нендейдір психофизик критериялар, демек енді сіз бұл дүнияда өзіңізді нешік өзіңізді көресіз, енді башқа кішілерге қарағанда. Бұл енді, білмейм, шеш түсі де болырға мүмкін, тіл, білмейм, анда ояқ ұзынлығы, білмейм, зифа бойлық, яғни семізлік, олар бұмен бик көп алар. Хәтта енді, мәселен, күз түсі деген, енді коллектив идентичностьқа қарағанда, енді бұл демек свой-чужой деген концепті ішлей, демек енді мен ашаған, һәм мен ашамаған. Демек енді кім білен біз өзімізді нендейдір яқынлық сеземіз, кім білен сезмейміз. Хам енді шушы коллектив идентичностьлар, олар шоқты болады. Чөнки мәселен, біз өзіміздің ғұмырымызда күн көрші шоқты зор ғана коллективталарда тұрамыз. Мәселен, біздің ғойле қысаларында бір идентичность болырға мүмкін. Іште коллектив боларақ бір идентичность болырға мүмкін. Әйме білмейм, анда яратқан футбол командасы мәселен, әйме футбол жанатарлары. Олардың да сондай бір идентичность бар. Екінші яқтан, мәселен, формаль категорияға қайтқанда, біз енді сіздің білен аңлаймыз, біз этнический идентичность деген категория турында айтамыз. Демек енді бірінші ұшырақта шушы миллетнің өзен миллет боларақ тону деп айтайық. Оның да өз критериялары бар, и бірінші ұшырақта ол ұзаң. Демек, самосознание. Қазіргі дүниеда енді сен өзіңді кім еттіріп танисың, нешек енді өзіңді кіш алдында көрсетесің, бұл енді сам презентация деп атала. Сен енді өзіңді шулай еттіріп, біз бар дейтасың демегенде, хам енді сен шулай еттіріп таниларды көрелер. Көммен қайтқанда шушы этник концептларға деп айтайық, олардың турында біз әзгіне оқырда сөйлесербіз 5-ші дәрісте. Әмді ләкин біздің үшін білемді әзгіне осызықлау керек. Қазіргі дүниеда шушы міне мәселен этнографик нендейдір нәтижелер деп енді үйренулердің нәтижелері, яғни шулық тіл нәтижелері, тілінің үйрену нәтижелері, археология нәтижелері үйрену, алар принципиал орын олмайлар. Біздің өзіміздің тануда, демек енді біздің өзіміздің ұзаңда. Чөнки біздің үшін сіздің білен нендейдір синкретик идентичностьлар, синкретик өз белгіленулер, олар хос, хам енді шушынан шығарға керек. Чөнки көп кіне шырақта біз сіздің білен қатнаш никахтан шыққанымыз, өзімізде қатнаш никахта тұрамыз дегенде. Әйме хам енді мында шулық брамле етмішлі этническое ядро, демек енді миллеттің түшін үзлеу, ол енді
ол себепсіз деген керек те түгілей бір. Чүнки ол шушы ниндидир өзара низаклар тудыра тұрған бір. Біздің үшін шушы нәтижеде бір сұрау гына керек. Кім сен? Һәм ул кім сен деген сұрауга жауап. Әмдәлекен менә біз сіздің белән сөйләшкән вакытлар үшін бұл проблема әзгене икенче төрле. Чөнки ул вакытта шул ук мәсәлән этник дип әйтик, үзаң әле барлыкка килмәгән әле ул формалаша гына. Монда әзгене шушы әдәбият турында әйтәсем килә. Менә мин сезгә тәкъдим итәм 3 китап укырга, 3 авторны. Эрнест Гелнер, Бенедикт Андерсон, һәм инде ахырдан иң кызыгы минемчә Мишель Фуко. Шушы 3 автордан укып, сез шушы безнең постмодерник инде кайбер чакта һәм инде модерник концепциялар теге милләткә, милләтчелеккә караган һәм инде идентичность гомумән, шушы форма коллективный идентичность дип әйтик. Алар механизмнары, хәтта механизмнары шушы китапларда тасвирланган. Һәм инде минемчә бу шушы китаплар сезгә ничектер шундый шактый йогынты ясадылар. Минем өчен алар бик мөһим. Үземнән әйтәсем килә. Идентичность дигән әйбер ул инде теге борынгы заманнан килә торган әйбер. Чөнки менә мәсәлән теге хәтта маймылларда да бар ул теге свой-чужой дигән әйбер. Кемдер миңа ошаган һәм безнеке, кемдер ят, безгә ошамаган. Шушы концептлар алар дип әйтик инде безнең гомумән җәмгыятьнең нигезендә тора. Кеше җәмгыятенең. Безнең теге проблемага караганда, татар тарихына караганда әйтергә кирәк. Менә безнең шушы теге ничек дип әйтәм инде, географик кысаларда шактый зур гына катастрофик рәвештә булган үзгәрешләр кичергән безнең бабаларыбыз. Һәм инде алар өчен күп кенә очракта, менә без инде сезнең белән теге ниндидер тарихи вакытны уздырып, шушы 17-18 гасырга карасак, чөнки теге дөрестән дә тарихка караган ниндидер беренче хезмәтләр дип әйтик инде, беренче әсәрләр алар шул вакытта барлыкка киләләр. Безнең тарихчыларыбыз да күп кенә шушы мәсьәлә турында ничектер үзарына бәхәс алып барганнар. Ни өчен безнең беренче тарихи чыганакларыбыз инде менә дөрестән дә татар тарафыннан, татар белән язылган ниндидер тарихи нарратив, теге шигъри бер түгел, һәм үз тарафыннан үзләре язган 17-нче гасырның ахырында барлыкка киләләр. Аң турында инде менә соңрак әйтербез, Гали Рахим турында ул да әйтеп киткән, инде төрле фикерләр бар. Ул якта менә мин сезгә там бер китапны тәкъдим итәрем. 2 китап инде. Беренчесе ул Миргасым Габдуллахат улы Усманов китабы. Татарские исторические источники 17-18 века. Аннан өстән Али Франк китабы, исламская историография һәм булгарская идентичность татар и башкир. Шушы китапларда дип әйтик инде, шушы безнең төп проблеманың нидер чагылышларын, нидер аспектларын сез таба алырсыз. Шушы чорда дип әйтик, монда безнең халык өчен 2 идентичность хаҗ булган иде. Теге этник идентичностьтан тыш дип әйтик. Бу гомумән коллектив дигән җәмгыяти идентичность. Беренчедән ул локаль бер ниндидер шушы авыл дип әйтик, ниндидер торакның идентичносте. Демәк инде без бу авылда яшибез, без бер җәмгыятьтән һәм бер төсле, шуңа күрә без бердәм дип әйтик инде. Башкалар ят. Икенче яктан бу дини идентичность. Этник идентичностька кайтканда, хәзер инде мәсәлән безнең заманда безнең этник идентичностька кайтканда, ул нәрсә белән аерыла ул заманнан? Беренче чиракта ул аерыла безнең туганлыкны белү һәм аны раслау һәм аны тану белән. Демәк безнең милләт өчендә теге ниндидер бик ерак туганлык фикере яши. Демәк инде мәсәлән, мин шушы теге каядыр буада яшәүчеләргә ничектер туган дип таныйбыз без аны бер-беребезне. Чөнки ул безнең узанның критерии. Ул вакытта андый туганлык булмаган, хәтта фактик яктан ул булса да инде мәсәлән, ләкин шушы безнең бабаларыбыз өчен шушы 2 категория идентичность булган. Аңа өстәп булган өченчесе, ләкин ул бик вариатив. Ул теге шушы
турыдан туры кон тугандылыгы идентичность. Демек инде мәсәлән, без фәлән бабаның тукымы дип, әйме ул инде беренче очракта теге оксөякләргә хас булган әйбер. 18-нче гасырда безнең оксөякләребез инде шул мурза биләребез алар бетерелә торган була инде дәүләт тарафыннан. Һәм инде шуңа күрә бу идентичность ул әз генә сүнә дип әйтик инде. Әмма ләкин аның шул шәҗәрәләре алар да тупланып калалар һәм бәйтен шул әхбар әл-нәсаба дип атала инде ул. Алар да ничектер тупланып, мәсәлән, кайбер средаларны җыеп чиргән. Менә шушы өч нигездә безнең бабаларыбызның идентичностьлары торган. Һәр инде әз генә шушы төшенчәләрне киңәйтеп китик. Беренче чиракта шушы дини идентичность дип әйткәндә, ул ничек таныла торган булган? Беренчедән, теге монда тагын бер фамилия барлыкка килә инде. Мин сезгә тәкъдим итәм Эмиль Дюркheim хезмәтләре белән танышырга, чөнки ул күп кенә очракта шушы мәсәлән идентичностьнең борынгы аспектлары белән безнең ниндидер теге психофизик дәрәҗәсендә калган, теге борынгы, бик борынгы заманнан инстинкт рәвешендә таныла торган әйберләрне бик яхшы иттереп тасвирлап күрсәтә. Хәтта инде борынгы җәмгыятьләрне тасвирласа да, хәзерге заман бик яхшы танылган. Эмиль Дюркheim фикеренчә, иң беренче чиракта менә шушы җәмгыятьнең нигезендә, шушы теге дингә караганда дип әйтик инде, ул ритуал тора. Демәк инде ритуал ул шушы җәмгыятьнең солидарность формасы. Гомумән безнең хәзердә менә теге әз генә ничегез, теге ничектер ора-тирә-якны карасагыз, хис итсәгез, күп очракта дин һәм инде аның аерым гыйбадәтләре дип әйтик инде, алар шушы солидарностьның бер формасы. Демәк инде мәсәлән ислам диненә караганда искәртеп китик, менә гаит намазлары. Гаит намазлары ул күп итеп халык җыелып, бер хәрәкәттә, бер уйда, бер фикердә, бер төсле хәрәкәтләр ясап, һәм инде шуннан куанып, Аллага гыйбадәт кылу. Җомга сайын бердәмлектә намаз уку ул да шушындый гыйбадәт. Һәм безнең бабаларыбыз өчен күп очракта концептуаль яктан, сез менә уйлап карасагыз инде, анда бит инде теге чипши бер Аллага табынган, дөрестән дә теге концептуаль яктан теге ниндидер таухид, демәк инде бер Аллалыкны тану кешеләр, алар да булгандыр инде, ул күбрәк муллалар булгандыр. Әмма ләкин гади кеше өчен укый яза белмәгән теге. Аның өчен ул дин ул күбрәк риваят булып кагыла торган булган инде. Аның өчен Алланың бер булуы, ягъни аның ничә сыйфаты булуы, аның ничә исеме булуы, исламның ничә нигезе булуы, алар бик мөһим әйберләр булмаганнар. Әмма ләкин шушы солидарлык, шушы ритуал кысаларында, демәк инде гыйбадәт кысаларында бердәм булу, ул инде ныграк, никадәр күбрәк тәэсир иткән. Туганлык идентичностьна күскәндә инде бу күп очракта практик яктан раслана торган һәм таныла торган әйбер. Нишләп? Чөнки безнең бабаларыбызның җәмгыятендә күп кенә очракта аларның статуслары шул җиргә бәйләнгән булган, ул иманай дигән әйбер. Һәм инде мәсәлән, әгәр дә оксөякләрнең биләмәләре зур булса, теге гади авылларда инде иманай кеше башы сайын бүленә торган булган, кеше башы дип әйткәндә ирләрнең дә саныйбыз. Шуңа күрә ирләрнең бер үзара туганлыгы ул раслый әйберне. Беренчедән кешенең болдан булуы, демәк инде җәмгыятьнең аны үзенеке иттереп тану. Икенчедән шушы җиргә бәйләнеше. Демәк инде ул каны белән шушы авылга бәйләнгән булса, демәк инде шушы гомумән җәмгыятьнең җирләрендә дип әйтик инде, хәзерге тел белән әйткәндә пай дип әйтик инде, аның да шул пайы, демәк иманайы булырга тиеш һәм ул чыгарыла торган була. Өченче төшенчә инде ул шушы менә локаль идентичность авылларга карый торган, һәм инде ул икесенә дә бәйле бер яктан, икенчедән икесенә дә әз генә теге үзгәртелә. Ничә булалай? Чөнки авыл сайын мәхәллә, кайбер зур авылларда икешәр мәхәллә, өчәр мәхәллә була торган булган. Демәк инде шушында солидарлык туа. Икенче яктан шушы шәҗәрә дип әйтик инде, күршелек, туганлык, ул дагы минем дә шушы группаның бер өлеше буларак танылуымны раслый торган әйбер. Шулай итеп, безнең бабаларыбыз өчен шушы 18-нче гасыр башында дип әйтим, шушы 3 идентичность
Һәм инде мәсәлән этнонимнарга дип кайтканда, әйме монда ни бар инде? Этноним дигән әйбер бар. Димәк инде милләтнең үзен ничек дип атаганы. Бар экзоним дигән әйбер. Димәк инде милләтне ничек тыштан атыйлар. Шушы группа сайын, димәк инде идентичность сайын булган үз исемнәре. Мәсәлән, шулык мәсәлән, теге авыл исеме булсын, ягъни фәләннең тукымыннан чыккан кешеләр дип әйтү, шундый ниндидер кабилә этнонимы дип әйтик инде, ягъни инде ниндидер ыру, ягъни нәсел этнонимы булсын. Һәм инде мәсәлән, теге мөселманнар буларак, ул тагын бер этноним, теге дингә карый торган. Экзонимнар да шактый күп булган. Чөнки мәсәлән, гомумән менә бу халык әле аның бер атамасы да юктыр соң икән, бердәм атамасы. Чөнки алар үзләрен дә төрлечә атыйлар. Экзоним булган татар дигән сүзе. Әйме, әмма дә ләкин аны бөтен татарлар да үз итеп танымаган. Мәсәлән, ак сөякләр, алар инде теге үзләрен татар итеп киткәннән дип уйлыйсы килә дип әйтергә кирәк ансындаган. Чөнки бу да бик спекулятив, аз гына ниндидер нәтиҗә. Инде мәсәлән, шушы татар эчендә ул айрым теге субидентичностьлар дип әйтик, әмма дә ләкин бу субидентичностьлар түгел инде. Бу әле ул вакытта катлаулар, алар да шактый. Аз гына киләсе дәрестә дә сөйләп китәрбез алар турында. Мәсәлән, 17-нче гасырга караганда, менә безнең теге элекке Казан ханлыгы территориясендә яшәгәннәр, мәсәлән, служилый татарлар, һәм ясаганнар ясашчыны чувашы дигән әйбер. Әйме, менә ул дәүләт тарафыннан эштергән. Менә ул кешеләрдән сорасаң, аларның исемнәре икенче төрле булган. Аларның этнонимнары икенче төрле булган. Этноним булса. 18-нче гасырга караганда монда бар ясашный татар, служилый татар, чемоданный татар, торговый татар. И алар дөнья булган типтер. Әле аңа өстәп бит әле безнең теге шушы дин кысаларында дип әйтик әле, теге туганнарыбыз, нинди булса да бар-бер туганнарыбыз башкортлар да бар. Аларда да шушындый ук концепциялар булган, һәм инде алар өчен алар әзгене вариатив бер яктан, икенче яктан шушы кайбер концепциялар бик көчле булганнан, кайбер проблемалар әле һаман да исән дип әйтик. Менә шушындый набор идентичности дип әйтик инде урысча, әйме? Set of identity инглизчә. Безнең халык өчен шушы менә 18-нче гасыр, шушы теге үзләре турында тарих яза башлаган вакытта, алар хас һәм шушының белән без эшли башлыйбыз.